парад, посвященный 78-летию победы Советского Союза над германскими захватчиками, построен. Докладывает лейтенант запаса Хатбулин. Здравствуйте, товарищи юноармейцы! Здравия желаю, товарищ Николай! Поздравляю вас с Днем Победы! Ура! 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 Көмеш шалбар булып тезелешеп, кыр бозлары өчен кайтканы. Җир ям-яшел иде. Күк зәп-зәңгәр. Шундый якты ямьле яз иде. Җиргә күккә төпсез зәңгәрлеккә бакты акылыңнан яз инде. Кыр бозлары өчен килә иде. Таң нурына малчы төшләрен. Нигә әле шул төш онытылмай? Онытылганда башка төшләрен. Кыр бозлары өчен килеп төште. Тыныч күл буена, таллыкка. Солмысыз казлар дигән идем. Солмы якташ дигән тавышка. Ышанмыйча торам. Минем алда казлар түгел иде. Солдатлар. Түшләрендә шыңлый медальләре, шиметләрен төреп алганнар. Солмы туган диләр. Безне диләр. Онытмадым әле якташлар. Müslim rayonu Şişne Harbi Harekatı veteranları. Rayon Мәгариф идарәсе һәм мәктәптән тыш эшләр үзәге. Республика Калганчылык департаментының Müslim районы буенча секретариат бүлекчәсе. Müslim Үзәк район хастаханәсе. Заря, Жай, огонь. Заря, Жай, огонь. Заря, Жай, огонь. Районыбыздан да 8 меңнән артык җегет китеп, шуның 5 меңнән артыгы үлеп калган, хәбәрсез югалган. Шуңа күрә без аларның искә төшереп, аларга рәхмәтләребезне әйтеп, бүгенге менә мондый кояшлы кичләребез өчен, көннәребез өчен, менә балаларыбыз исән-сау, Аллага шөкер, матур гына яшибез. Бүгенге көндә бу чара тагында үз бик нык әһәмиятен алды. Менә бүген безнең белән янәшә басып торалар. Махсус операциядә катнашучылар егетләр, аннан яраланып кайткан җегетләребез. Алар да чын геройлар. Büyük җиңү бәйрәме инде ул бәйрәмнәрнең бәйрәме дияр идем мин. Ни өчен дигәндә, безнең батырлыклар кылынган бит бабайларыбыз тарафыннан аларның шулай итеп истәлекләрен яңарту, бүгенге көндә балаларда да патриотик хис уяту өчен дә бик әйбәт. Бигрәк тә инде илебездә шундый киренке вазгыять вакытында бу бәйрәмнең әһәмияте бигрәк тә көчле, бигрәк тә ул символик мәгънәгә ия дип уйлыйм. Үстим ягы бит инде ул безгә канат куйган, безне үстергән як. Шулай булгач инде монда кайтып җырлау, монда чыгыш ясау бигрәк тә зур мәртәбә минем өчен. Кая чыгыш ясауга караганда да монда чыгыш ясау бигрәк тә дулкынландыра да, шул вакытта сөенечле һәм куанычлы да. Bütün Müslüm halkım hem benim tuğan oğlum bu hizmetlerini büyük beyram, җиңү бәйрәме белән котлыйм. Әткәй Польшада сугышта булган, Илфатның әтисендә Берлин азат итүдә катнашкан. Шуңа күрә безнең теге сугыш белән искә алган хатирәләребез күп. Украинада булган хәлләр тиз генә тәмамлансын. Менә бит исән-сау өйләренә кайтып, әтиләрен, әниләрен, балаларын сөендерсеннәр. Районы Мәгариф идарәсе муниципаль казна учреждениесе методистлары, мәктәптән тыш эшләр үзәге муниципаль бюджет учреждениесе хезмәткәрләре киләчәк буын тырыш, белемле булып үсеннәр дип өчен бар көчләрен куялар. Мәдәният бүлеге хезмәткәрләре килә. Алар барлык мәсьәләләрне дә бөек җиңүнең 78 еллыгы белән тәбрик итә. Парадта үзәкләштерелгән китапханә, Müslim туган якны өйрәнү музее һәм Müslim сәнгать мәктәбе
Hürmet Üzege kolektivi bugünkü beyramın en matır mezgillerin tarihi günlerine kiritip kaldırır. Allah da sizni beyram bilen kutlayın. Iqlim Uzrak shaharasi avtonomiya davlat salomatlik saqlar har doim to'liq salomatlikni qo'yg'irib turadi. Vatanimiz kunida yosh qayg'ular baxshasi. Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Atlanıp şabıp gile kimdir? Yol tuzanı kire gözlerge, nindi şımlı haber kitire ol, tыныç yaşap yatkan günlerde. Düşman bizge suğuş başlagan deyip, siren salıp şaba sibaylı, ayaz gününü yaşın yeşnegendey, kaygı haber ilge taral. Sanıduğu aşımı soyarap ciber, dallarımı tamırlana, sanıdın suları şimdine
Калдырды ул үзенең эзләрен, нык авыр иде күрергә шулча кайгы баскан ана йөзләрен. Поста торып бүген таң аттырдым. Чулпан йылдыз калыкты нурланып. Чулпан кызым шунда күз алдыма килеп басты сузып колларын. Киткән чакта кызым нигә шулай күзләремә әрнеп карадың? Сиздеммени әткән йөрәгеңнән синең янда өзелеп калганын? Сиздеммени синнән аерылуның үлем төсле ачы булганын? Сиздеммени синнән аерылганга әткән күңеле шулай тулганын? Тәрәзәдән озак карап бардым. Шәүләң торды күзем алдымда, син янгансың икән йолдыз төсле, нурың сибеп гомрең таңында. Әнием белән кызым сез икегез тормышымның нуры идегез. Сокланырлык матур тормыш безгә бүләк иткән иде илебез. Фашист керде, басып җиребезгә, аркасына асып балтасын, ул яндыра, вата илебезне, ничек шуңар түзеп ятасын? Киттем кызым, якты бәхтебезне, бирмәс өчен фашист кулына. Йыгылсам да алга йыгылырмын, киртә булып дошман юлына. Мин саклармын йөрәк каным белән илемне һәм сезне аппагын. Шатланырмын күреп һәр таң саен үз илемдә чулпан калыкканын. Мәңге сүнмәс минем каным белән җиргә туган якты чулпаным, сиңа биреп йөрәк тибешемне мин күремдә тыныч йоклармын. Ян йолдызым якты нурларында чагылдырып минем гомерне, синең бәхтең өчен һич сызланмый каршы алам көлеп үлемне. Хуш аппагым, алсу таң атканда, нурлар сибеп чулпан калыкканда, мин кайтырмын сиңа җиңү даным, автоматым булыр аркамда. Без аталы кызлы кавышырбыз, яшь аралаш көлеп шатланып, һәм карарбыз илдә давылдан соң матурланып алтан атканын. Кара икмәк бәләкәйдән танаш, беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телем өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 грамлап аны бүлгәннәр, кош теледәй шул грамнар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсең лә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез, кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыйбыз хәзер калачын, тик калачның тәмен белер өчен. Без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге челләләрдә җиң сызганып кемнәр иккәнен. Без онытмыйк бәрәкәтле җирнең, кара җирнең, кара икмәген. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: встанем над рекою, зорки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый листвой, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Этот день мы приближали как могли, этот день победы. Порохом пропал, это праздники, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Bugün şımşınlap bütün balık beyremi, büyük jingu beyremi. Bu indi birgine kişine de iktibar etmişi, ümülü aşağı ütkermişi kaldıratırgan gündü gibi eykesin kilemi. Çünkü bu soğuş afatının iyili kimişi kalgan gayle yoktur bilim. Buna Eli 100 yılda dolup bitmegen soğuş afatı. Faşizmni jinguga siyinişler eli aman da ümültüründe sol kilişte eli bugün de soğuş başlarga, soğuş olup barırga tilevçiler. Natsizmning yonga çıganakları barlıkka kilip durar. Mine eng renjitkeni şol. Bayramlar bek yaxshi o'tdi. Semyamiz bilan mana qarorga chiqdi, har yilni chiqamiz birga. Motor ettirib uyushtirganlar. Bek zo'r rahmat alarga. Jingu bayrami biz yaratib qarshi olamiz. Eng motor vaqt, butun narsa sheshga o'tgan vaqt. Жылы, көңіллі. Біздің районымыз бигеректе, мотор бигеректе, көңіллі. Бүтін Татарстанда бір диерге була. Біздің, менің биятай, менің әткей, Хайруллин Кәнділ ғылым, тоже суғышта қатнашқан. Сізні бейік ватан соғышта жеңуге 78 жыл толуың айынан Муслим муниципал район советі, Башқарма комитеті һәм шәхсән өзімнің исемнән шын йөрәктән құтлыйм. Киләчәк буыннарға тынычлык, азатлык һәм бәхетле балачак бүләк иткән күп милләтле совет халкы батырлыгының зур әһәмиятен тантаналы бу көннәрдә аеруча тирәнтен тоябыз һәм аның бийеклеге алдында баш иябез. Тарих битләренә котышкыч газаплары, шиксез югалтулары белән кирип калган сугыш илебезнең бер генә гаиләсендә шитләп үтмәде. Улларын, ирләрен, әтиләрен югалткан аналарның, хатыннарның, балаларның кайгы хәсрәте йөрәкләргә мәңгелек уялды. Сугыш яралары гомерлеккә төзәлмәс җәрәхәләр салды. Җиңү гаять зур корбаннар бәрабәренә яуланды. Бу авыр елларда безнең районнан да 8 меңнән артык җегетебез сугышка киткән. 5 меңнән артыгы һәлак булган. Тылда булганнар да үз-үзләрен аямыйча, армый талмый, тырыш хезмәт куеп, җиңү көнен якынайттылар. Сугыш һәм тыл ветераннарының ватанга ихлас тугрылыгы, тырыш ихтиярлыгы һәм ныклыгы безгә күркәм үрнәк. Хәзерге көндә Россия Федерациясе хәрбиләре ата-бабаларыбызның данлы традицияларын дәвам иттеләр. Нацизмның тамырын кырытырлар, тарихи дөреслекне яклап көрәшәләр. Кадерле ветераннарыбыз, сезнең тормышыгыз ватанга тугрылык, туган илебезгә фидакар хезмәт итү һәм ихтияр кеше үрнәге. Сез барыгыз да җиңүчеләр буыны. Җиңүнең нинди бәягә төшкәнен без һич кайсан да онытмабыз. Ул хәтер буыннан буынга тапшырылып, безнең йөрәкләрдә мәңге яшәр. 9 мая 1945 года самое важное событие в истории России и в истории каждой семьи и всего нашего многонационального народа. Этот праздник вошел в историю России как символ мужества. Быть наследником поколения героев – это огромная честь. Мы всегда будем благодарны вам, победители, за спасение мира.
кеткен қара быйық нешегі қасындайық ақшабата айыр шабана башындайық сазылып кеткен қара майыр нешегі қасындайық